Bu forumda birinchi topqir meni mында qonaq bo'larak chaqirdilar. Menga bu forum bek ошады һәм хәзердә бик ошый. Чөнки монда бик кызыклы әйберләр күрсәтәләр безгә һәм шул аралашу минем уйлыйм татарлар өчен бик кирәк. Менә үзең әле нинди эшләр белән шөгыльләнәсең? Менә шул вакытта нинди концертлар, репетициялар, булар? Июньдә минем артык концертлар булмады, чөнки Ураза бәйрәме булды һәм мин бөтен ай Уразаны тоттым. Июльдә концертлар күбрәк була башлады. 9 июльдә булды Сабантуй Бутовода Мәскәүдә. Аннан соң 26 июльдә булды Сафаджай авылында шундый бәйрәм булды. Аннан соң булды 30 июльдә Бардага бардым, Пермский край. Вот анда чыгыш ясадым. 12 августта минем була иҗат кичәсе. Мин аны сольный концерт дип әйтмим, чөнки бу иҗат кичәсе комплекс туган авылымда сәгать 7дә. Рәхим итеп килегез. Май җырлары әлбәттә була, татар халык җырлары, иске татар халык җырларын мин хәзер өйрәнәм, алар булачак, ала бирсәм. Бу сер булып калсын инде. Ярый. 2 августта килеп карарга туры килә инде туган авылга. Ала бирсәм. Үзеңнең лазертәлинкән дискың буламы? Минем диск чыкты, альбом чыкты. Альбомның исеме балачактан килми китәсе. Анда ялгышмасам 18 җыр. Төрле беренче бүлек ул татарча җырлары, татар халык җырлары. Икенче бүлек ул кавер версиялар, дини җырлар да бар һәм урыс телендә дә бар, төрек телендә дә бар, крымский татарда җыр бар.